Белмим, әйләнәме җир юкмы? Һәм кемнең ушында әйләнә? Кайсы сүздән башлана да дөнья, нинди аваз белән төгәлләнә? Кем нәселе мин, белмим, кемнең каны? Вәхшиләрме таратканнар аны? Шәһитләрме корбан иткәннәр? Кемгә дәшә тәүге җилен яшәп, сулышлары көйгән җикәннәр? Безнекеме туфрак, әрвахлардан иҗәрәгә алган биләмәме? Сулар киткән, күтәрелә төптән, элекеге елгаларның ләме, үткелләрдә. Ә күк шундый зәңгәр, күрер күзгә зәңгәр һәр хәлдә. Әйләнәме белмим, үткелләрдә басып торуымны төгәл беләм. Күтәрелә алар, төптән калка, тамырымнан калка төмән-төмән. Җирдә Тәңре хакын хаклаганнар, җирдә күрше хакын хаклаганнар. Җан кыйганнар алар, буйсынганнар. Дәртләренә дәрмән тапмаганнар. Тамырымнан калка, басып торам, һәммәсенә уртак бер җөй сыман. Ул җөй минем сүзләремнән үтә, үзәгемнән, йөрәк турысыннан.